Хайырлы кич ТНТВ каналын яратып караучылар. Сезгә сәламнәремне җиткерәм мин, Ландыш Нигъмәтҗанова. Шоу-бизнес ни белән яши, нинди имеш-мимешләр белән кайный? Бу сорауга җаваплар безнең тапшыруда. Кайнар кахва ясап, юрганга төренегездә телевизор экраннарына якынрак утырыгыз. Иң кызыгы сезне алда көтә. Башлыйбыз. Тапшыруны бөтен Рәсәй күләм яңалыгыннан башлап җибәрәсе килә. Безнең якташыбыз гүзәл тавыш иясе Аид Гарифуллина беренче милли музыкаль премиясендә иң яхшы башкаручы номинациясендә җиңү яулады. Бу премия декабрь уртасында Мәскәүдә узды. Премияны нигезләүчеләр Игорь Крутой, Игорь Матвиенко, Максим Фадеев, Константин Меладзе, Виктор Дробыш, Иосиф Пригожин, Григорий Лепс, Яна Рудковская, Николай Батков һәм Филипп Киркоров. Алар безнең якташыбызның башкаруын югары дәрәҗәдә билгеләп үткәннәр һәм премия статуэткасы белән бүләкләгәннәр. Без Аидага котлау сүзләрен җиткерәбез. Киләчәктә дә иҗади уңышлар телибез. Күптән түгел аварияга эләгеп хастаханәгә эләккән Ленар эшсез ятмый. Буш вакытын тулаем иҗатка багышлый. Ә иҗат өчен иң яхшы этәргеч нәрсә? Әлбәттә, мәхәббәт. Шулай Ленар бер уйланып утырганда гитарасын кулына тотканда, Илүзә исемле кызга булган барлык хисләрен җырга салган. Җыр бик кызыклы һәм үзенчәлекле килеп чыккан. Җырның исеме дә калган җырлардан аерылып тора. Пупсик. Әйе, сез дөрес ишеттегез. Җырның исеме Пупсик. Җырның исеменнән Ленар Илүзәне яратып Пупсик дип йөртә дигән нәтиҗә ясарга мөмкин. Олырак тамашачыларыбыз өчен аңлатып үтәм. Сүзлектән карасак, Пупсик курчак дигәнне аңлата. Менә шулайрак хәзер яшьләр үзләренең хисләрен аңлаталар. Сапсары чәчләр, җидер төстә күзләр. Мин карарга ялдым, ләкин беләм, алар гүзәл ул иреннәр. Синең елмаюың, әйт әле Ходаем, нигә миңа аны юлладың? Яшел балым, һәм барыбыз икәү, җиңел генә атлап, һәм дә нидер сөйләү. Минем күзләр синдә, йөрәгем дөп-дөп тибә. Түзленәр, бары гашык була күрмә. Ә хәзер Турквижн конкурсы хакында. Белүегезчә, бу конкурс ел сайын төрек халыклары арасында үтә. Һәм кастингның нәтиҗәсе буенча быел безнең илнең исемен яклар өчен бу конкурска ямьле төркеме барырга тиеш иде. Әмма җир шарында барлыкка килгән политик сәбәпләр аркасында алар бу конкурста катнашудан баш тартырга мәҗбүр булганнар. Гомумән, бу елда безнең илдән Азәрбайҗанга беркем дә бармаячак. Ә менә киләсе елга җир шарында бернинди дә каты үзгәрешләр булмаса, ямьле төркеме сайланусыз кастингларсыз безнең илнең исемен якларга барачаклар. Бу информацияны безгә ямьле төркеменең солисткасы Вероника Кузнецова җиткерде. Шулай ук ул бераз үзенең шәхси тормышы хакында да сөйләп үтте. Егетләр, авыр сулап куярга вакыт. Чөнки Вероника башы белән яңа мөнәсәбәтләргә чумган. Әлбәттә, егетнең исеме әлегә сер. Без аның татар эстрадасы белән кызыксынмавын гына белә алдык. Алар танышканда ул гомумән Верониканың җырчы икәнен белмәгән. Менә шундый хәлләр, дуслар. Без кызларга иҗатта да, шәхси тормышта да уңышлар теләп калабыз. Бүтәндә мәңдәреңә кабат елларым. Бүлмәдә юк беркемдә шәм һәм ялгыз ут. Ул оныткан мәхәббәтнең дөньяда барын. Хәтер булып җирдә пышылдай көзнең яфракларын. Яшь йөрәгем хискә чумадыр. Хыяллар якта киләчәк, еракта еллар. Син ялгышма, зур мәхәббәт дөньяда бар ул. Борчуларны, күпкәләрне үткән көндә калыр. Аның белән күп берләрне җиңеп чыгалар.
күңелсез хәбәр. Татар эстрадасында яңа сулыш исеменә лайык булучы җырчыны ТНТV каналының алып баручысы Ранил Нуриевны Мәскәү телевидениесе үзенә чакыра. Җырчы булып башлаган Ранил үзенең алып бару осталыгын ачыклый һәм безнең каналында аны төрле тапшыруларның алып баручысы буларак күрергә мөмкин иде. Күптән түгел генә ул музыкаль викилек дигән өр-яңа тапшыруның бердән-бер алып баручысы булды. Әмма яхшы алып баручылар бар җирдә дә кирәк. Ранилның ничек алып баруын күргәч, аны Мәскәүгә музыкаль шоу алып баручысы буларак чакырганнар. Ранил әле төгәл җавап бирмәсә дә, Мәскәүдән Казанга, Казаннан Мәскәүгә йөреп, бар җирдә дә өлгерергә сүз бирде. Димәк, Ранил бездән китә дигән кайгыга батырга иртә әле. Бу яңалыкның бер яхшы ягы да бар. Димәк, ТНТV каналының Мәскәүдә дә бик актив күзәтеп баралар. Мәскәүдә безне күзәтеп баручыларга сәлам җиткерәбез. Миңа нәрсә булгандыр, шаярмый көлми идем, дөньяның матурлыгын күрмәдем. Берни дә кызык түгел, юктан да төшә күңел, нигә шулай икәнен мин белми идем. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Илназ Гарипов яңадан ялгыз дигән хәбәр күп кызларның йөрәк тибешен тизләткәндер. Әмма кызларны кыгынан түгел, бу яңалыкны кияүдә булган хатыннарның да игътибарын җәлеп иткән. Яшь башкаручыга кияүдә булган хатын бәйләнә. Ул аңа барлык социаль челтәрләрдә бик актив уятсыз тәкъдимнәр белән яза. Илназ аптырап тормый, аларны шул ук минутта юк итә. Җырчының иҗат тормышына килгәндә, соңгы арада аның репертуарында ялгызлык темасы белән бәйле җырлар артты. Бу җырларның исеме генә ни тора. Мәсәлән, ялгыз хатын, ялгыз бүген. Күпләр бу җырларның дөньяга килүен Илназның үткән яралы мөнәсәбәтләре белән бәйлиләр. Әмма җырчы бу имеш-мимешләрне комментарийларсыз калдырды. Бары тик тиздән шушы җырларның берсенә клип төшереләчәк икәнен белдерде. Мәгәр нәкъ шушы клиптан без интеккән сорауларга җавап табырбыз. Шундый матур төсләргә чорналып, төшләремә минем керәсең. Шын барлыкта сине күргәнем юк, өннәремдә килә күрәсең. Шын барлыкта сине күргәнем юк, өннәремдә килә күрәсең. Син чорналган төсләр юк дөньяда, төшләремдә күреп таң калам. Төшләремдә генә сакланам да, бик табасым килеп уянам. Төшләремдә генә сакланам да, бик табасым килеп уянам. Йөрәгемә илаһи көч биреп, төшләремә тагын керәле, сине генә эзләвемне белеп, шын барлык дөньяма киләле, киләле. Илназ Гарипов ялгызлыктан интексә, Илназ Сафиуллин киресенчә мәхәббәт диңгезендә кыена.
Декабрь башында безнең журналистлар Илназның сөйгән яры Айгөл белән әңгәмә кырдылар. Әйтеп үтәргә кирәк, бу очрашуны үткәрергә җиңелдән булмады. Чөнки Илназ сөйгән ярын чит-ят күзләрдән сакларга тырыша. Әңгәмә бик җиңел үтте. Айгөл ачык, ягымлы, мөлаем һәм аралашучан кыз. Ул безгә Илназ белән ничек танышуын, җырчы сәхнә тормышыннан тыш нинди булуы хакында сөйләп узды. Ту темасын әлегә читләп үттек. Тул интервьюны безнең ВКонтакте официаль төркемебездә укый аласыз. Рәхим итегез. Bir übesim kile gözlerinden İseresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Bir şişesim kile sırlarine Yaktırtasım sarı gözlerine Şaşıp şaşıp bir nazlıysım kile Ay nurundan nurlu yüzlerine Bir übesim kile gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Интернет челтәрендә танылган җырчы Алсуның гел яшь булу серләрен ачканнар. Баксан җырчының сире яшәрдә торган беләзектә. Теләүчеләр бу беләзекне интернет кибетләре аша сатып алырга мөмкин. Һәм инде күпләр бу уңышны кулдан ычкындырмас өчен ул беләзекне сатып та алганнар. Әмма Алсу үз хәбәрен җиткерә. Ышанмагыз, бу мошенникларның эше. Сездән яшереп саклый торган бер сирем дә юк. Сәламәт йокы, дөрес туклану һәм спорт бар шул гына, һәм әлбәттә йөрәктә мәхәббәт булырга тиеш. Әгәр дә берәр ысуллар, чаралар куллансам, кибетләр өрсәм, бу хакта шушы биттә шәхсән үземнән белерсез, дип язган Алсу Инстаграмдагы аккаунтында. Дуслар, ялган мәгълүматларга ышанмагыз. Сандугашым бик сайрыйсың, нимоңың бар бу айда. Миндә синең кебек моңлы сабыр идем шулайда. Сандугашым güzelim, тибәнне тал үзегә, түзәргә калгач түзәрмен. Яңа клипларны беренче күрергә теләсәгез, сезгә шоу-биз тапшыруын күзәтеп барырга кирәк. Бездә бары тик иң шәп һәм иң яңа клиплар. Бу атнаның премьерасын карыйбыз. Бар уйларым бары синдә, синдә генә. Сөймәсәң дә бары тик бул китмәгенә. Бар сагышым хисләремнең чыңларында. Бар җырларым синең өчен тыңлагына. Йөрәктә син, тик син мине уйламыйсың. Ни җырлыйм, җырларымны тыңламыйсың. Ирдемдә язны бутап күзләремдә. Ялгыз багам синең киткән эзләреңә. Юк жәлләмә жәлләтергә юк уемда. Җаным калды салкын җилләр куеныңда. Бер тамчыдай сөю бирдең шуңа һаман. Әрнесәм дә ялкыныңда янам һаман. Йөрәктә син, тик син мине уйламыйсың. Ни җырлыйм, җырларымны тыңламыйсың. Ирдемдә язны бутап күзләремдә. Ялгыз багам синең киткән эзләреңә. Йөрәктә син, тик син мине уйламыйсың. Ни җырлыйм, җырларымны тыңламыйсың. Ирдемдә язны бутап күзләремдә.
Яңа елның тылсымлы киче якынайганнан-якыная. Күптән түгел генә әни булган җырчы Алинә Даутова шәхсән бу кичкә ничек әзерләнә икәнен белергә телисезме? Димәк, телевизорыгызның тавышын ачып куегыз. Без сезнең өчен кайнар репортаж әзерләдек. Сәлам дуслар, менә шушы матур җырчыны без бүген Татар җыры фестивале лауреаты, популяр җырчы, күптән түгел генә әни булган яшь артистка Алинә Даутовага бүләккә алып барабыз. Алар безне инде күптәннән көтәләр, зарыгып көтәләр һәм без аларга хәзер шакылдыйбыз, алар безгә ашырга тиешләр. Ашыгыз әле. Исәннәрмесез, без килеп җиттек. Көттегезме безне? Без әле буш кул белән түгел. Сезне яңа еллар белән котлап Ленарга бирәм, Ленарга тапшырам. Менә бу сезгә кичкенә генә бүләк. Хәзер аны без бергәләп бизәрбез, аларга матур-матур бизәкләр элербез. Кертәсезме безне? Конечно, кертәбез. Әйдәгез киттек. Менә инде елкыбызны алып кирдек. Хәзер Алинә һәм Ленар әзерләп куйганнар матур-матур бизәкләрне. Хәзер елкыны шулай итеп бергәләшеп бизи башларбыз дип уйлыйм. Сез шулай мин сезгә ярдәм итәрмен, сез бизи башларсыз, аралашып, сезнең белән менә хәлләрегезне белеп алырмын. Алинә, менә синең хәлләрең ничек соң? Беренчедән исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле ТМТV каналын караучы тамашачылар. Хәлебез бик яхшы, менә яңа ел килеп җитә. Яңа ел килеп җитү настроениесында без. Менә инде хәзер Алинә безнең тамашачыларны үзеңнең тормыш иптәшең белән дә таныштырып китәле. Исемен инде беләбез, Ленар. Ул Биттау районының Ямашырны авылында яши, страховой компанияда эшли. Ничә яшь икән әйтеп тормыйм. Ленар, менә үзең әйт әле, инде кайчан таныштыгыз, ничә ел инде сез бергә? Biz indi bir köptenden birge, hasrına ilenişkenden birge sanansak indi 5 yıldan artık gitken vakit 20 yıl bitti. Bağa şükür, motoruna yaşıp yatadık şulay. Булай ничек соң менә? Кәйфләр, яңа ел кәйфләре Алинәдә бар икәнен аңладык инде. Keyifler büyük yakşı indi. Şuşu 2 ay hali olmadı. Tekne tabıyız da tudur. Şol настроениелерden falan yanıp geliyoruz. Сабыйның беренче яңа елы инде бу ел. Сабыйның беренче яңа елы. Аннан соң инде безнең минем тормыш иптәшемнең туган көндә бит әле декабрь айында. Шуның белән яңа ел бөтенесе бергә килде бу бәйрәм. Аллага шөкер, бик матур итеп янып йөрибез. Яңа елны бүген бергәләп каршылый. Яңа ел килә. Яңа җыр сезгә. Минем ел килсә. Ак бәхет китерсә. Менә инде ниһаять җырчыбызны бизәп бетердек, уенчыкларын элдек. Минем уйламыйча бик матур килеп чыкты. Сез ничек сезгә? Батыр бик мөлаем. Аның бит әле безнең матур-матур утлары да бар. Шуның өчен әйдәгез, теге бала чакны искә төшереп, 1-2-3 җырчы кабынып китте дибез дә, безнең җырчыбыз кабынып китәчәк. Әйдәгез. 1-2-3 җырчы кабынып кит. Бик матур өстәләр әзерләп куйгансыз, безне көткәнегез күренә. Берничә көндән инде яңа елда килеп җитә. Ничек әзерлекләр, өстәлләрдә нәрсә куярга уйлыйсыз? Фирменный ризыгыгыз бармы? Фирменный ризык инде ул әлбәттә оливье, куас, мандаринсыз булмый инде ул, шампань шәрабы. Кая каршыларга планлаштырасыз менә? Гаилә белән шәүгенәме, яисә инде кайналар белән бергә, әти-әниләр белән бергәме? Бу елны инде әти-әниләр белән бергә каршыларбыз инде, чөнки безнең балабыз туды, бала белән әллә кая барып булмас. Бергәләп гаилә учагында каршыларга исәплибез. Менә бу 2015 ел синең өчен шундый мөһим ел. Күптән бай ел, күптән түгел генә инде 2 ай элек яни генә кызыгыз да дөньяга килде. Беләм, тормыш иптәшем менә Ленар бик борчылган иде менә шул моментта. Хәзер менә ничек сезнең ситуация? Аллага шөкер, барсы да ул борчулар хәзер инде артта калды. Хәзер инде аның үскәнен көннән-көн карап, гел сөенеп, менә эштән дә аша кайтам хәзер. Теге элек загарак эштән калып та эшләнә. Хәзер ул эшләр ия кайтса кайта, төнлә белән эшлибез. Но бик сагынып кайтам һәм ул дулкынлар артта калды. Аллага шөкер.
2 ай гына әйтеп булмыйдыр, но барыбер бит инде бала кемгәдер ошый, кемгә ошаган дип әйтә аласыз. Ну, кешеләр әйтү буенча инде тисенә шаган дип әйтәләр барысы да. Зәңгәр күзле шундый ул инде. Алина бит инде иҗат кешесе, сәхнәләрдә чыгыш ясый, поклонниклары да, теге иҗатын яратучылар да бар инде. Синдә көнләшү хисе уянмыймы менә? Көнләшү миндә юк, уянмый ансы. Мин аңа тулаем ышанам. Тулаем ышанмаган булсам инде без йөреп тә китмәгән булыр идек. Һәм аны белеп кияүгә алганмын. Шуның өчен ышанам һәм аны яратам. Менә бит инде хәзер син декрет ялында. Шуңа карамастан да синең теге активлыгың югалмый. Каян энергия аласың? Концертларда Аллага шөкер катнашам. Менә сез дә үзегез килеп җиттегез безгә кунакка. Сезне каршы ала алам. Менә әни белән әтием минем янда булганга күрә, әти белән әни белән без авылда торабыз, бергәләшеп, гөрләшеп, баланы карыйбыз, дүртәүләп. Аллага шөкер, алар булыша. Алина, иҗатыңда инде синең 2 клибың бар. Берсе Адаштым, җырына төшелгән. Икенчесе аны Кирәкмисең. Менә беренчесен карагач, минем үземдә шәхсән шундый сорау туды. Туңмадыңмы син? Туңмадым. Дип әйтсәң дә була инде. Теге ничәнче елга? 2014 елда төшердек без аны. Яз көне март айы бугай иде ул. Ничек булды ул? Аяктан салам. Тиз генә алып барып куялар карга таба, күтәреп барам шул кар буенча, тишемне кысып кына барам әзрәк. Аннан соң тагын күтәреп алам. Елмаерга да кирәк бит. Елмаерга да кирәк әле шуның аша. Аякларым җимелдәп тора иде инде шул салкынлыктан. Аннан соң җылы миңа чәй бирәләр, тизрәк җылыталар аякны. Аннан соң тагы шулай дубль ясадылар берничә. 1-20 минут шулай аяктан салып торасы булгандыр. Икенчесенә килгәндә, анда синең Кирәкмисең дигән җыр. Аның турында да сөйләп китәләр менә бу. Синең белән бәйлеме ничек булса да тормышыңда? Аллага шөкер, минем белән бәйле түгел. Чөнки анда ул кыз йөкле булган килеш үзе генә кала. Режиссерның задумкасы инде. Барлык җырларымда минем шундый моңсу, тик минем язмышым андый түгел. Сөюләрем бәхетемә түгел, үкенергә икәне бирелгән. Йөрәккәем сискәнепләр китә, кирәкмисең дигән сүзеңнән. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек иратимсың, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Теге йөрәкне ничек иратимсың, синнән башка яши белергә. Теге йөрәкне ничек иратимсың. Хәзер бит инде социаль челтәрләрдә, Instagramда, ВКонтакте сайтында бөтен йолдызлар бар, табырга була. Синдә бармы? ВКонтактеда да бармын, Инстаграмда да бар, Аллага шөкер, аралашам барысы белән дә. Җавап бирәм, җавап бирә алганча. Җавап бирә алмасам, зинһар гафу итегез. Һаманда бит теге фотографияларга лайклар куялар, теге миңа ошый дип куялар. Мин шуңа сөенеп карап утырам, Аллага шөкер. Хәзер инде яңа ел темасына да әйләнеп кайтыйк. Мандариннар бит инде.
төрле матур, тәмле ризыклар. Менә 2016 елга планнар төзедегезме? Беренче чиратта хәзер инде Казанда фатир алдык. Шуны ремонтлар ясап чыгып, шунда керенеп кенә күченеп ясап куярга, тырага җиребез булсын, кыш көннәре салкыннарда кунып калырга. Планлар ул көннән-көн истәлеп кенә тора инде. Менә яңа җыр яздым, кызым турында, шуны яздырга. Инде аның аранжировкасы бар, яздырга калды. Клип төшерәсем килә шул җырга. Шундый планнар әлегә. Кайчанрак көтәргә клипны? Җәйгәме, көзгәме? Җәй көне төшерәсем килә менә минем клипны, или яз көне инде менә шул. Погодалар яхшы булганда, һава торышлары әйбәт булганда. Сольный концертларны әлбәттә оештырасым килә инде минем. Ләкин дә менә хәзер бала булгач, тагы да булмый бит әле ул. Гаиләгездә нинди булса да яңа елга багышланган гырыф-гадәт, традиция бармы? Үзегезнең булдырган күптән электән килә торган традиция әйтик. Безнең гаиләбездә традиция инде ул обязательно безнең авылда бик зур матур клуб бар. Шунда концертка обязательно һәр ел чыгабыз, калган юк. Бик күңелле үтә ул бездә. Һәм шуннан соң җигәрә 12 кайтып җитеп кайтабыз иде. Шунда бөтен туганнар җыелып гаилә белән гел шулай каршы алабыз. Хәтта аннан соң иптәшләргә китсәк тә, өйдә башта каршы алабыз, 12дә яңа елны каршы алып, берләр бакаларны күтәрәбез. Шкаф киштәләрендә бик матур бер сынны күрдем, алтын барсынын. Ничә алар синдә? Менә инде берсен күрдем, икенчесе дә булырга тиеш дип беләм. Кая соң аның икенчесе? Аллага шөкер 2 алтын барсын бар. Ансы минем үземнең төп йортымда. Бусы минем бу йортта инде. Бу чыга тегесен мин ак күлмәкләрем өчен җыр өчен алган идем. Бусын синеке түгел, җыры белән алдым. Гафу итегез, һәм минем бала җылы. Сез ашый торыгыз кеме? Хәзер инде әйдәгез безнең яраткан тамашачыларыбызны киләсе яңа еллар белән котлап, аларга үзегезнең теләкләрегезне җиткерегез әле. Тамашачыларны минем киләчәк яңа ел белән котлыйсым килә. Сезгә нык сәламәтлек, якыннарыгыз белән, сөйгән ярларыгыз белән бергә булыгыз һәм теләкләрегез чынга ашсын иде. Барлык тамашачыларымда да яңа еллар белән тәбрик итәм. Барыгызга да иң мөһиме сәламәтлек һәм уйлаган планнарыгыз чынга ашуын телим. Яңа еллар белән! Пока-пока! Бүгенге шулар. Барлык яңалыкларны безнең ВКонтакте официаль төркемебездә һәм Instagram аккаунтында күзәтергә мөмкин. Әмин Ландышник Баҗанова сүз уңаеннан сезне якынлашып килгән яңа ел бәйрәме белән кайнар котлый. Киләчәк ел сезгә бары тик бәхет, шатлыклар, уңышлар һәм сәламәтлек алып килсен. 2016 елда күрешербез. Пока-пока!